Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле тамашачылар, Хызур ТВ телеканалында хәерле сәгатьтә тапшыруы башлана. Сезне мин Резида Салахова сәламлим. Бүген тапшыруыбызның кунагы Кукмара районы имам мөхтәсибе Рәдиф хәзрәт Тимергалиев. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Бик зур рәхмәт, бик шатбыз сезне күрүебезгә, Кукмарадан шушында килгәнегез өчен. Рәхмәтләребезне белдерәбез. Рәдиф хәзрәт, берәүләр бүгенге көндә дин үсә ди. Икенчеләре авылдагы мәчетләргә кешеләрне йөртеп булмый, чакырып булмый, кызыксындырып булмый диләр. Билгеле, күпме кеше шуның кадәр фикер. Сез бу турыда нәрсә әйтә аласыз? Дин үсә дип дин чыннан да үсә, чөнки соңгы 20-30 елны әгәр дә алып карасак, диннең тенденция ягыннан Аллага шөкер мәчетләрдә кеше күбәя. Аннары ул гына да түгел, менә диннең сан ягыннан гына түгел, сыйфаты да бик нык арта, Аллага шөкер. Чөнки безнең менә мөфтиятебез ягыннан да мәдрәсәләр, мәчетләр эшчәнлегенә бик нык игътибар бирелә. Аннары халык үзе дә дингә тартыла, Аллага шөкер. Билгеле, совет чоры белән чагыштырганда инде Әлбәттә, чөнки дин иреге куелды дәүләт тарафыннан, Алланың рәхмәте булсын. Менә һәркем үзе күңеле нәрсә куша, шулай дингә килә, якынлашалар, Аллага шөкер. Авылларда мәчетләргә йөрүчеләр саны әз дип әйтмәс идем, чөнки яшьләр хәзер инде мәчеткә киләләр. Өлкәннәр кемнәр менә диннән шит, кемнәр инде мәсәлән кичкенәдән динсезлек белән тәрбияләнгән, алар әкренгә нәрсә дип әйтим инде, үз вакытларын яшәп, алар бу дөньядан китеп тә бара. Шуңа күрә яшьләр күбесе дингә тартыла, авылларда да динне аңлап, дингә тартылып, дин белән яшәүчеләр саны киресенчә күбәя, Аллага шөкер. Аллага шөкер. Ә үзегезнең дингә килгән вакытларыгызны искә төшерсәк? Үзебезнең дингә килү безнең чыннан да ул бик гаҗәп. Менә шушы әле мин инде бераз тирәннән башлыйм. Шушы үзебезнең авылның тарихын барлау, мәчетнең тарихын, диннең тарихын барлау белән авыл халкының мәсәлән санын алу, шул заманнардагы метрикә кенәгәләрен мәсәлән барлау белән шөгыльләнгәндә, шушы 1890 елларда шушылай мәчетләр, мәдрәсәләр бик күп ачыла. Һәм шуңа карата хәзерге көндә дә мәсәлән уй фикер туры килә. 90 еллар, 1990 еллар, 100 елдан соң тарих кабатланып, шулай безнең мәчетләр салырга, менә мәчетләр ачырга ирек бирелә. Чөнки 1990 еллар башында, 80 елларның ахырында бөтен Татарстанга 25 мәчет була. Хәзерге көндә 1000 ярымнан артты мәчетләр. Ул зур сан. Һәм әлбәттә инде Аллаһның рәхмәте менә шушы заманда без үзебез кичкенә вакытта дип әйтим әле, ул вакытта балалар бакчасы, мәктәпкә яңа йөри башлаган вакытта безнең авылга килеп төште. Әлбәттә авылның эшмәкәре чакыруы белән бер шәкерт. Ул Мөхәммәдия мәдрәсәсендә укыган чоры, яшь, талантлы, җәлеп итә белә, аннары балалар белән эшли белә. Менә ул инде безне әкрен-әкрен шушы дин юлына өйрәтеп, дугалар өйрәтеп, безгә хәрефләр өйрәтеп, безгә диннең мен инде гади генә әйтәм, д хәрефен өйрәтте. Без шунда инде башларга түбәтәйләр киеп, кызлар яулыклар бәйләп, мәчеткә йөреп, мәчеткә кирип намазлар укый башладык. Ни өчен? Хәтта намазларда укый дип әйтмәс идем. Без хәреф өйрәндек, без дуга өйрәндек. Һәм шушының белән безнең каршыда торган зур киртәне җимерде әлеге шәкерт. Чөнки безгә әби бабайлар инде алар мәчеткә кергә ярамый, балаларга кергә ярамый куркытып, ягъни менә шундый нәрсә бар. Балаларга да кергә ярамый, анда мәчеттә тыныч булырга тиеш, анда шаулашырга ярамый дигән шушындый бер киртәне без атлап үтә алдык. Һәм шушы безнең күңелгә кирип калды. Һәм инде алга таба барбер менә мәктәптә укыган чорларда да әкрен-әкрен үзебез шушы безнең авылга инде хәзерге көндә бик күренекле галим, дин эшлеклесе ул Аллага шөкер Рәдиф хәзрәт Зәбиров, ул шушы безнең авыл кияүе, ул кайтып безне инде өндәп, әкренгә шушы дин юлында ныклап торып без аякка бастык, Аллага шөкер. Һәм инде уку йортларына керүдә, югары уку йортларында укуда әлбәттә менә шушы башлангычы үзебезнең дингә килү, шушы мәчетнең ачылуы, анда менә шушы яшь шәкертнең кайтып безне өйрәтүе булды, Аллага шөкер. Ә ул шәкерт бүгенге көндә сез аның белән элемтәдәме? Без аның белән элемтәдә, ул инде хәзер аның кадәр диндә югары дәрәҗәләргә иреште дип әйтә алмыйм. Ләкин инде барбер үз тормышын үзе күреп яшәп ята, Аллага шөкер. Ул хәзрәт тә булмады, ләкин инде заманда ул менә дин белемен алганда безгә шушы башлангычны бирә алды, Аллага шөкер. Хәзрәт булмаса да хәзрәтләр тәрбияләгән. Аллага шөкер, Аллага шөкер, Аллага шөкер. Яхшы. Яшь имамнар авылга кайтамы бүгенге көндә?
Бу инде бик кызыклы сорау. Менә мин үземне карт санамыйм әле, мин 88-нче елгы, миңа 30 гына яшь. Авылга кайту кайтмау мәсьәләсе һәркемнең бу инде урысча әйтсәк патриотизм була, татарча ватанпарварлык. Әлбәттә, һәркем үз тормышын үзе сайлый. Ул авылга кайту мәсьәләсе бик күп кырлы ул. Ни өчен? Чөнки менә соңгы бер 50 ел дәвамында халыкны ничек тәрбияләделәр. Мәктәптә хәтта безнең укытучыларыбыз инде берүк алар үзләренең адресларына шелтә буларак кабул итмәсеннәр. Ләкин безгә дә кичкенә чакта шундый әйтү булды: укымасаң авылда каласың, укымасаң менә доярка булып барасың кызларга, син тракторист булып барасың. Ягъни эшче көчен шул кадәр мәсхәрәләү дигән бер шушындый нәрсә булды. Шуңа күрә авылга имамның кайтуы да кешенең күңелендә булган омтылышыннан. Чөнки имам без инде безгә дә авылга кайтып безгә зур хезмәт хаклары вәгъдә итмиләр. Безгә инде ниндидер алтын таулары вәгъдә итмиләр. Биткәнче шушы Аллаһ Тәгаләнең кушуы буенча күңелдәге булган иманны башкаларга җиткерү нияте белән кайтабыз. Менә элгәре заманны инде бераз мисал итеп китерәм, ничек имамнар тәрбияләнгән. Мәсәлән, үзебезнең районда Мәшкәрә мәдрәсәсе булган, мәсәлән, Сабада Сатыш мәдрәсәсе, Кышкар мәдрәсәләре. Менә анда инде чыннан да зур галим кешеләр булган, алар динне яхшы белгәннәр. Алар балаларга диннең асылын өйрәтеп, шушы шәкертләр аларны инде башка авыллардан чакыртып ала торган булалар. Ягъни халык инде хат яза шушы мәдрәсәгә, безнең авылга мәсәлән имам кирәк, һәм инде шушы мәдрәсәнең җитәкчесе, ул хәзрәт кеше була инде. Ул шушы мәдрәсәдән җибәргән әлеге шәкертне, ләкин шундый шарт белән аңа торырга йорты, аңа хезмәт хакы бөтенесе каралган өчен, чөнки ул иртәдән кичкә кадәр мәчет тормышы, балаларга дини сабаклар бирү белән мәшгуль булган. Хәзерге көндә дә әгәр дә без инде имамның авылдагы ролен карасак, мәсәлән, нәрсә эшләргә тиеш имам дип шулай бит. Вазифалары бик күп. Вазифалары күп, ләкин халык әле әзер түгел. Күпчелек халык әзер түгел. Ягъни имам үз белдеклеге белән йөри, үзе оештыра, үзе халыкны чакыра. Әле без шундый дәрәҗәдә яшибез, Аллага шөкер. Ягъни халык үзе теләп, әйдәгез әле безгә имам кирәк диючеләр бар, ләкин бик аз. Димәк, бүгенге көндә имамнарга бернинди матди ярдәм юкмы соң? Алар бит үзегез әйтмешли дин сабаклары да бирәләр, мәчеттә карап торалар. Әле бит гаиләсе бар, һәр имамның гаиләңне дә тәэмин итәргә кирәк. Әлеге мәсьәләне без ничек карыйбыз? Мәсәлән, кайбер зур шәһәрләрдә, мәсәлән, мәчет тарафыннан, мәхәллә тарафыннан әлбәттә имамга хезмәт хакы куела. Ләкин күз алдыгызга китерегез, мәсәлән, 25 хуҗалыклы авыл. 25 хуҗалык, халкы инде аның 100гә дә тулмый. Шушы авылда имамга инде яшәрлек хезмәт хакы түләргә кирәк, шулай бит. Әлбәттә, бу инде күз алдына китереп булмаслык хәл. Шуңа күрә имамнар мәҗбүр булалар үз хуҗалыкларында эшләргә, үзләре ниндидер параллель мәсәлән эш белән шөгыльләнергә. Шуңа күрә имамнар үз көннәрен үзләре күрә. Ләкин хәзерге көндә Аллаһка шөкер, менә үзебезнең районда да, башка районнарда да ишетергә туры килә. Аллаһка шөкер, мәхәллә тарафыннан мәсәлән имамнарга мөрәҗәгать итеп, имамнар халыкны җыеп, шушы җыелган халыкка имамны янга утыртып, аның мөһимлеген, имамның кирәклеген һәм аның эшенең авырлыгын аңлатып, мәхәллә тарафыннан әлбәттә кергән шушы садака акчаларына, ярдәмнәргә, мәсәлән, авыл имамына күпмедер инде хезмәт хакы түләү мәсьәләсендә каралы. Ләкин ул әлбәттә инде зур суммалар түгел, мәсәлән, ләкин күпмедер бар, аның утына, газына түләргә инде җитеп бара торган. Аннан башка да бар, менә яшь имамнарга дигән инде безнең дәүләт тарафыннан да бар, менә мөфтиятебез тарафыннан шундый бераз ярдәм күрсәтелә. Яшь имамнарга, яшь укытучыларга, аларга ул инде бер елга, мәсәлән, күпмедер яшәп торырлык кына шундый бераз ярдәм бар. Ләкин инде ул әлбәттә стабиль түгел һәм инде дәвамлы түгел. Шуңа күрә ул күпмедер инде яшәрлек кенә. Имамнарга хезмәт хакын әгәр дә инде булдыра алса, менә көчле авыллар үзләре әнә шулай түләп торалар. Шундый имамнар бар, Аллаһка шөкер. Сездән сорыйм инде, сезгә дә өстәмә эштә эшләргә туры киләме? Әллә Безгә дә әлбәттә өстәмә эштә эшләргә туры килә. Ансыз гына булмый, чөнки гаиләне алып барырга кирәк, гаиләне тәэмин итәргә кирәк. Мин үзем бит авылда да имам булып торам, районны да җитәкләп барыбер 70
6 мәчет безнең районда, Аллага шөкер, 71 мәхәллә, чөнки 5 авылда безнең 2шәр мәчет инде. Шушы мәхәлләләрне барбыр инде җитәкләп алып барырга кирәк, һәрберсенә үрнәк табылырга кирәк, һәрберсендә булган ниндидер проблемалар бар икән, аларны да хәл итәргә кирәк. Аллаһка шөкер, булай инде бер абзыйның шунда әйтә торган сүзе бар. Зур акчаны күргән юк, акчаның беткәне юк, Аллаһга шөкер. Булганны җитеп бара, Аллаһга шөкер. Бар да төзек, бар да яхшы. Аллаһга шөкер, ярый. Имам булучы кешегә дини белем алу мөһимме һәм өстәмә белем дә кирәкме имам кешегә? Имам кешегә хәзерге заманда әлбәттә инде имам дигән сүз ул бит нәрсә дип әйтим, мәсәлән, зур мәчетләр бар, зур мәхәлләләр бар, шулай бит. Әлбәттә инде аның имамы, әлеге зур мәхәлләнең, зур мәчетнең имамы, ул дини яктан да, дөньяви яктан да белемле булырга тиеш. Чөнки аның халык белән эшлисе бар, чөнки аның мәхәлләне үз артыннан ияртеп алып барасы бар. Инде кече авылларда безнең әлеге мәсьәлә ул бөтенләй башкача карала. Мәсәлән, авылда өлкән берәр кеше инде имам булып торган була. Аның тормыш азагына җитеп, бер көн инде вафат булгач, авыл халкы инде уйга кала. Кемне имам итеп куярга, мәсәлән, шулай бит. Шул вакыт карала, әлбәттә, авылдагы акыллы, тәртипле, үрнәк булган башкаларга шундый бер кешене һәм инде әлеге кешене бөтен авыл халкы үгәтелдәр әйдә безнең авылда имам бул. Һәм инде әлеге кеше әлбәттә үзен җаваплы хис итеп, шушы авыл өчен, шушы мәхәллә өчен янып киеп яшәгән кеше, ул әлеге эшне үз өстенә ала һәм әлеге эштә әлбәттә үзеннән тырышлык күрсәтеп, мәсәлән, безнең Күкмарабызда, Аллаһга шөкер, бик матур гына, бик яхшы гына эшләп килә инде Күкмара мәдрәсәсе, Аллаһга шөкер, җитәкче анда Ришат хәзрәт Курамшин безнең төпле башлангыч белемне биреп, хәтта инде теләге булганнарга урта һөнәри белемне биреп, әлеге имамнар әлбәттә инде халыкка дини башлангыч дини белемне тапшыра торган безнең инде сыйфатлы имамнар тәрбияләнә. Алар инде алга таба башта имам булалар, аннары тәрбия алалар. Яки инде кайбер авылларда, мәсәлән, башта мәдрәсәне укып чыгалар, аннары ихтыяҗ тууга имам булучылар бар. Шуңа күрә инде әлеге мәсьәлә төрле яклап килгәндә дә менә бергә матур итеп эшләгәндә, Аллаһга шөкер, имамнар мәсьәләсе дә инде кайгыртыла, абыстайлар мәсьәләсе дә шулай ук, чөнки менә имам дип кенә әйтү шулай ук теге артык имамнарга гына ихтибар булмасын, абыстайлар мәсьәләсе дә бик кискен тора, чөнки абыстайлар да безгә кирәк, абыстайларны да без инде тәрбияләргә тиеш. Алар да бик мөһим роль уйныйлар, Аллаһга шөкер. Ләкин мәдрәсәдән чыккан һәр шәкерттә имам була дигән сүз түгел бит инде. Әлбәттә юк, чөнки аның кайберләре әлбәттә үзе өчен, шушы тормышта гаиләсен алып бару өчен, тормышын алып бару өчен, үзенә билгеле бер максатлар куеп яши алу өчен, шушы әлбәттә инде дини белемне алырга тырыша. Һәм алар әйтер идем, күбесе имам булырга атлыкмыйлар, чөнки бит кеше нәрсә дип әйтәләр, укый башлагач, үзенең белмәгәнен белә башлый. Һәм инде әлбәттә белмәгәнен белгәч, ул инде бу җаваплы эштән төрле яклап качалар. Һәм инде безгә әлбәттә чыннан да менә имамнарга зур игътибарны биреп, имамнарны зурлап, аларны инде имамлыкка сайлап куярга туры килә, Аллаһга шөкер. Аллаһга шөкер. Үзегез әйтмешлисез әле, бик яшь, 30-да гына, мәхәлләдә бит инде төрле яшьтәге имамнар бар, шулай бит, муллалар. Менә алар белән мөнәсәбәтләр ничек? Алар яшь кешегә ничек карыйлар? Җитәкче Төрле кеше бар, чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә дә төрлечә карадылар. Олылар да бар, яшьләр дә бар, кемдер бәлки инде яратып та бетермидер, кемдер инде өнәп тә бетермидер, ләкин кемдер зурлый, Аллаһга шөкер, инде олылыйлар. Шуңа күрә төрле кеше бар. Аны Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, һәркем үзенә бәя бирә диде. Кемдер хурлый икән, ул үзенә бәя бирде, кемдер мактый икән, үзенә бәя бирде. Шуңа күрә без инде үзебезнең эшне белеп, алга карап эшли торган кешеләр, Аллаһга шөкер, беткәнче Аллаһ Тәгалә каршында инде эшебез төзек булсын, дөрес булсын. Ләкин мәхәллә халкы белән эшләгәндә, әлбәттә, менә шулай ук авылга имам булып килү, мәсәлән, әйтәсез бит инде, яшьләр авылга имам булып кайтырга атлыкмый, ашыкмыйлар дип, читтән кемнедер имам итеп кую, ул инде ничектер, нәрсә дип әйтим, үз авыл кешесе түгел. Ул анда яшьләрне белми, ул анда олыларны белми, ул анда, мәсәлән, хәтта кемдер аңа хезмәт хакы түләп эшләтсә дә, мәсәлән, ул инде анда күпмедер булырга мөмкин, аннары инде ул анда артык түзә алмый, аннан кача башын алып, чөнки аның ни гаиләсе юк, ни балалары юк. Әгәр дә гаилә балалары булса, ул ничектер әле авыл халкы белән бер кат элемтәгә кергәнче, ул аерым яшәп торган шикеллек була. Шуңа күрә авылга имам булып кайту, мәсәлән, мин үземнең туган авылыма имам булып кайттым.
Чөнки мен анда туган, минем әти-әним шунда, минем әби бабайлар шунда, анда бөтен халык мине белә. Шуңа күрә халык белән аралашу, алар белән яшәү өчен әлбәттә инде үз авылың кирәк. Һәм мин әйтер идем, һәр авылдан менә шушылай укырга яшьләрне җибәрә алсак, менә шушы яшьләрне тәрбияләп, авылга кайтара алсак һәм авыл халкы аларны зурлап, тәрбияләп, имам итеп тота алса, бу әлбәттә зур дәрәҗә булыр иде. Ләкин нәрсә дисәң дә, менә яшьлек сез аны искә алдыгыз инде, яшьлек шулай бит 30 яшь. Яшьлек барыбер үзенекен итә. Тәҗрибә җитмәү, белемнең әле сайрак булуы, мәсәлән, ул үзенекен итә, чөнки арада бар, чыннан да тәҗрибәле кешеләр, дәрәҗәле урыннарда эшләгән кешеләр. Һәм алар сораулар белән килгәндә, әлбәттә инде күп вакыт үзең сорауга каласың. Менә ул нәрсә бар, чыннан да. Шуңа күрә минем ничектер ул үземнең фикер инде, ләкин имам булып эшләргә тиеш барбер дә тәҗрибәле, олы яшьтәге кешеләр. Алар имам булып торса, мин яшь кеше, мин аның ярдәмчесе булып бөтен эшне эшләргә әзер, мәсәлән, андый ягы да бар. Барбер шул ук эшне эшлисең, ләкин фикерне әйтә олы кеше. Аның сүзе була, аның фикере була. Аллаһ Тәала барбер өлкәннәргә бәрәкәт биргән. Шуңа күрә әлеге мәсьәләне сызып ташларга ярамый. Чөнки безнең сезгә шушындый зур эш йөкләгәннәр икән инде, димәк, Алла бирсә, Аллаһ Тәгалә ярдәменнән ташламас. Әлбәттә, бөтен нәрсә Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире буенча бит инде. Аллаһ Тәгалә үзе тәкъдирләгән, Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире буенча эшлибез. Иншаллаһ, халык та дөрес кабул итә. Аллаһка шөкер. Дөрес кабул итә. Заманча имам, заман имамы менә ул нинди сыйфатларга ия булырга тиеш? Нинди заманада һәм нинди урында, нинди мөхиттә яшәвенә карап, әлбәттә. Чөнки менә шәһәр имамнары, әлбәттә, алар безгә күбесе үрнәк. Шәһәрдә, әлбәттә, инде замана технологияларын кулланып эшләүче хәзрәтләр бик күп. Чөнки хәзер социаль челтәрләр белән дә эшлиләр, шулай бит. Халык белән эшләү өчен, әлбәттә, бөтен мәгълүматны интернет сайтларында куярга кирәк. Чөнки күп яшьләр менә безнең телефонда, шулай бит, алар телефон аркылы аралаша. Хәтта инде тере аралашу хәзер әзәеп кимеп бара дисәк тә, ялгыш булмас. Замана имамы дигәндә, мәсәлән, авылда яшәгән имам, мәсәлән, әйттек инде 25 хуҗалыклы авылда, анда әллә ни Instagram челтәрләре белән әллә нәрсә эшләп булмый. Чөнки анда өеңнән чыксаң, анда 1 сәгать эчендә бөтен 25 хуҗалыкны әйләнеп чыгарга була, шулай бит. Аны көнгә 2-3 мәртәбә әйләнеп чыгарга була. Ләкин шәһәр җирендә, әлбәттә, замана имамы ул замана белән бергә атларга тиеш. Һәм инде бер-беребездән үрнәк алырга тиешбез, мәсәлән, имамнар бер-беребезгә инде дөрес, яхшы тәҗрибә белән уртаклашырга тиеш. Шундый булганда, тиеш дип әйтеп тагын булмый инде. Монда кешенең күбрәк үзенең хаваскарлыгы, үзенең шушы эшне яратуы, үзенең шушы эш белән яратып шөгыльләнүе, әлбәттә, бик мөһим. Шуңа күрә замана имамы дигәндә, монда ике якны карап җитәргә кирәк. Беренчесе ул төпле фикерле, акыллы, һәм инде икенчесе хәзерге заман тәртибен аңлап, хәзерге заман белән эшләргә тиеш. Чөнки бөтен нәрсәне сызып ташлап та булмый, бөтен нәрсәне ачуланып йөреп тә булмый. Һәрбер нәрсәне дөрес итеп куллана белергә кирәк. Мәсәлән, шул ук интернет челтәре, замана дигәч без интернетны күз алдына китерәбез, башка нәрсә юк. Менә Хозур ТВ да сезнең, Аллаһка шөкер, хәзер күп кеше карый. Ләкин барбер дә һәркем әлеге нәрсәдән, менә телевидение булсын, шулай бит, яки интернет булсын, үзенә кирәклесен ала. Кемдер яхшылыкны тели икән, ул яхшылыкны ала. Кемдер начарлык тели икән, начарлык ала. Бөтен нәрсә дә шул. Урамга чыксаң да шул. Кемнән начарлык бер көлә, аннан начарлык бер көлә. Кемнән яхшылык икән, аннан яхшылык. Хәтта урамда барасың, шулай карап барганда, кемнәндер нур бер көлә, шулай бит. Кемнеңдер йөзенә карыйсың, йөрәкләр жу итеп китә. Шуңа күрә инде төрле кеше бар, төрле мөхит бар. Имам да әлеге кешеләр белән очраша, әлеге мөхит белән эшли. Шуңа күрә җәмәгать белән эшләгәндә, имамга да инде төрле яклап эшләргә туры килә. Чөнки кеше төрле яклап хәзер формулаша. Шуңа да инде Аллаһ Тәгалә имамнарны да шушы халыкка каратып, халыкка җайлап, әлбәттә инде билгеләтеп куйды. Шул бетте. Кешеләргә киңәш бирү өчен Тәҗрибәле, әлбәттә. әдәпнең нигезе нәрсә? Әдәпнең нигезе әдәпсезлек дип әйтер идем. Җаның тыныч булсын өчен нәрсә эшләргә кирәк? Җаның тыныч булсын өчен гөнаһларың булмау кирәк, беткәнче.
Hürmetli tomoshaçılar, siz Huzur TV телеканалынан hayırlı сәгатьтә тапшыруын карыйсыз. Бүген бездә кунакта Рәдиф хәзрәт Тимергалиев. Рәдиф хәзрәт, сәхифәбез барышында бик кызыклыгына җавап ишеттек. Әдәпнең нигезе әдәпсезлек. Бу моны ничек итеп аңлатып китегез әле. Моның кызык кына бер гыйбарәсе бар. Менә Лукман Хакимнан сораганнар, сез ничек әдәпкә өйрәндегез дигәч, ул әйткән әдәпсезләргә карап дигән. Әдәпсезләрнең әдәпсезлеге белән мин әдәпкә өйрәндем. Ләкин аның өчен әлбәттә кешенең күңелендә әдәп дигән шаткылар булырга тиеш. Кеше улыны улы итә белергә тиеш. Кешене кеше итә белергә тиеш. Башкаларның хакларын үтәргә тиеш. Һәм иң мөһиме кеше булып була, кешелекле булырга тиеш. Шуңа күрә әгәр дә кешелекле була икән, ул әлбәттә әдәпле була. Шуңа күрә ниндидер бер карашлар белән, ниндидер бер максатлар белән әлбәттә инде әдәпле булып бетеп булмый. Кеше киң кырлык булырга тиеш. Ул төрле яклап инде аңларга тиеш, дөньяны танырга тиеш, кешеләрнең үзара мөгамәләсен инде санлап яшәргә тиеш. Ләкин менә кешенең әдәпсезлегенә карап, миңа булай эшләргә ярамый дигән фикергә килми бит бөтен кешедә. Үзегез әйтмешле, ул барыбер ниндидер менә әдәп чаткылары булырга тиеш инде күңелдә. Шуңа күрә бөтен кеше әдәпле түгел бит инде. Шуңа күрә бөтен кеше әдәпле түгел. Әгәр дә без бөтен кешене бер калыпка сыйдыра башласак, Аллаһ Тәала әйтә, әгәр дә бөтенегез аның мәгънәсен генә әйтәм инде. Әгәр дә бөтен дөнья кешесе әдәпле булып бетсә, Аллаһ Тәала безне алмаштырыр иде. Әгәр дә бөтен кеше әдәпсез булып бетсә дә, Аллаһ Тәала безне башкалар белән алмаштырыр иде. Бар шундый кешеләр әдәпсезләр бар, бар шундый кешеләр әдәплеләр бар. Без әлбәттә күңелдән әдәплеләргә тартылырга тиеш, алардан үрнәк алырга тиеш беткәнче. Чөнки бөтен кешене бер калыпка барыбер салып бетереп булмаячак. Шулай. Сез Күкмарада гадәти дини бәйрәмнәр генә түгел, ниндидер спартакиадалар, әллә нәрсәләр, бик төрле бәйрәмнәр оештырасыз. Моның нәтиҗәләре бармы? Моның иң беренче максатлары бар. Максатлары максатлары моның берләштерү, аралашу, чөнки әйттек бит, менә мөселманнарның саны арта барган саен, аларны үзара күрештерү кирәк, аралаштыру кирәк, фикернең бер булуы кирәк. Һәм инде әлбәттә үзара күрешү, аралашу ул безгә җитми, чөнки замана дидегез, менә замана интернетка әйләнеп бара, бөтен кеше гаджетта, смартфонда, планшетларда, һәм кешене инде әлеге мәсәлән интернет дөньясыннан әзрәк кешелек дөньясына да чыгарга кирәк. Реаль тормышка дип әйтәбез, дөрес. Шуңа күрә спартакиада булсын, ул төрле викториналар, төрле чаралар булсын, дини бәйрәмнәрне оештыру мәсәлән, бөтенесе аның әлбәттә менә шушы халыкны берләштерү нияте белән башкарыла. Һәм нәтиҗәсе әлбәттә бар, чөнки кемдер мәсәлән дингә инде күптән килгән, кемдер мәсәлән яңа кирип бара дингә, алар инде күрәләр. Карале мөселманнар чыннан да күп икән, мөселманнар бердәм икән. Һәм инде менә әйтелгән әдәп, әхлак, орлыкларын әлеге урында инде салып җибәрергә була. Монда инде шәхси үрнәк, күп кешенең шәхси үрнәге белән кеше инде башкаларга яхшы үрнәк күрсәтә, һәм инде нәтиҗәсе шул, мөселман өммәте әлбәттә әдәпле, әхлаклы, гыйлемле булырга тиеш. Димәк, кешеләр тартыла. Кешеләр тартыла, кешеләр катнаша, кешеләр килә, кешеләр кызыксына, Аллаһка шөкер. Менә шуңа күрә дә инде яшисе килә, эшлисе килә, шуңа күрә инде оештырасы килә. Ярдәм итүчеләр бармы бу эштә? Әлбәттә, ярдәм итүчеләр бар. Шушы халык арасыннан үзләре үк ярдәм итеп, үзләре үк оештырып, мәсәлән, шул мәхәлләләрдә бер-берсен, мәхәллә дигән мәчетләр бер-берсен чакыралар, бер-берсе белән эшлиләр, бер-берсе белән аралашалар. Ярдәм итү ул бер шундый кызыклы фикерем бар минем. Менә күп вакыт без бит инде мәчетләр салганда да яки нәрсәдер оештырганда да без уйлыйбыз, кайдандыр бер зур чиновникны табабыз да, аны спонсор итәбез дә, аның бөтен акчаларын селкетеп алабыз да, һәм башкаларга нәрсәдер оештырабыз. Юк, алай түгел. Ниндидер бәйрәм оештырасың икән, мәсәлән, анда килеп катнашучылар һәрберсе күпмедер өлеш кертергә тиеш. Мәсәлән, мәчет салганда да шулай. Әгәр дә авылда, мәхәлләдә шушы мәхәллә халкы әлеге мәчетнең салынышына өлеш кертми икән, мәчеткә йөрүче булмый. Ул изаг алынып тора, чөнки кеше анда килергә, нәрсә дип әйтим, читенсенә ул аныкы түгел, ул кемнеңдер шәхси йорты шикелле карыйлар. Әгәр дә һәркем бер кирпич булса да китерсә, ул анда әйтә, монда минем өлеш керде ди, шулай бит, һәм килә ул анда катнаша. Шулай чаралар үткәргәндә дә шушы арадан
шул ук егетләр киләләрме, олы абзыйлар киләләрме, апалар киләләрме, абыстайлар киләләрме, алар һәрберсе үз өлешен кертәләр. Кемдер мәсәлән шул ук бәйрәмнәрдә кемдер коймак пешереп китерә, кемдер чәй кайната, шулай бит. Һәм шулай итеп бергә берләшеп, һәркем әлеге чарада инде катнаша, һәркем үз өлешен кертә. Шуңа күрә әлеге чаралар ничектер бер җанлылык ала һәм күңелле үтә, Аллага шөкер. Нинди генә чара булса да, шуңа күрә кешегә без шоу ясамыйбыз, кешегә без ниндидер представление ясамыйбыз. Кешене шунда катнаштырып, аларны берләштерергә, аралаштырырга тырышабыз биткәнче. Бердәмлектә көч дигән бит. Әлбәттә. Вагаз темаларын ничек сайлыйсыз, хәзрәт? Вагаз темалары күп вакыт, беренчедән безнең инде дини календарь бар. Шулай бит, дини календарь, айлар бар безнең. Әлбәттә, менә Рамазан ае үтеп китте. Шулай бит инде. Анда Рамазан ае җиткәч, без бит инде хаҗ турында сөйләмибез, шулай бит. Ураза турында сөйлибез, закат турында сөйлибез, шулай бит. Шулай ук, мәсәлән, ай урталары була һәм башкалар. Шул вакытта инде туры китереп сөйлисең. Аннары бит Аллаһ Тәгалә барбер сынауларда биреп тора. Мәсәлән, кайдадыр балаларга мәсәлән ярдәм кирәк. Шулай бит. Әлбәттә, инде халыкның күңеленә үтеп керергә кирәк. Алар турында сөйләргә кирәк, ярдәмләшү кирәк. Мәсәлән, пожарлар була. Менә үзебезнең Кукмарада безнең бер гаилә йортлары, каралты куралары янып бетте. 2 бала янып үлде шунда мәсәлән. Шуңа күрә менә әлеге чараларны анда бит синең мәхәлләңдә мәсәлән яки синең күрше авылында шушындай хәл була торып, син башка нәрсә турында сөйли алмыйсың. Син әлбәттә шушының турында сөйлисең. Халыкка аңлатырга кирәк, халыкка җиткерергә кирәк. Аларны инде кузгалтырга кирәк. Аларны инде әлеге гаиләгә мәсәлән ярдәм, кемдер дуга кыла шулай бит, кемдер матди ярдәм итә, кемдер барып хәлләрен белә, кемдер инде аларга ничектер башкача мәсәлән тәэсир итәргә мөмкин. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә үзе вагазларны китереп чыгара. Һәм менә әдәп мәсьәләсенә килгәндә дә бик кызыклы ул минем үзем өчен дә. Мәсәлән, әгәр дә мәхәллә нидә булса гөнаһ эшләнә икән. Була бит мәсәлән, кемдер бауга менде. Шулай бит. Әлеге халәтне халыкка җиткерергә кирәк. Әдәпсезлек итеп күрсәтергә кирәк, мәсәлән, гөнаһ итеп күрсәтергә кирәк. Менә шундый мәсьәләләрне әлбәттә инде вагазларда кулланырга туры килә. Вагаз дигәндә әлбәттә, мәсәлән, безнең җомга елга ул бит инде ничә 50 катна, шулай бит. 52 җомга инде ул. Булай авылларга, мәхәлләләргә барганда әлбәттә шушы мәхәлләдә нинди проблема бар, шуны күтәрергә тырышасың. Коръән укырга өндисең, намаз укырга өндисең, шулай бит инде. Әлеге Аллаһ Тәгалә инде мәсьәләне безгә җиңел кылган, Аллаһка шөкер. Безнең Коръәнебез бар, Пәйгамбәр саллаллаһу сөннәте бар, Аллаһка шөкер. Без инде хәдисләрдән, аятлар белән әлбәттә инде вагазларны әзерләп, халыкның күңеленә үтеп керергә тырышабыз, Аллаһка шөкер. Вагаз сөйләр өчен сәләт кирәкме? Менә Сәйдә абыстай Аппакова килгән иде алдагы бер тапшыруларга. Ул әйтте инде артист булырга кирәк, психолог булырга кирәк дип. Сез дә шулай уйлыйсызмы? Аерым бер сәләт кирәкме моның өчен? Ихлас булырга кирәк. Ихлас булырга кирәк. Телдән чыккан колакка гына ирешә, күңелдән чыккан күңелгә ирешә. Кемнеңдер сәләте юк бөтенләй, ләкин ул шундый итеп вагаз сөйли, аны бөтен кеше авызын ачып тыңлап тора. Ул артист та түгел, ул укытучы да түгел, ул беркем дә түгел. Ләкин ул ихластан борчыла әлеге мәсьәлә өчен. Аның ихласлыгы бар. Кемдер мәсәлән матур итеп анда сөйләргә мөмкин, ләкин аны күпме халык ах итеп тыңлый, ләкин күңелләргә барып ирешми. Ике абзый остановкада очрашканнар да шулай сорашалар икән, кая бардың? Менә мәчеткә бардым. Нәрсә булды? Менә вагаз булды. Нәрсә турында сөйләйсең, хәзрәт дигәч, уйлап тора да. Нәрсә турында сөйләгән белмим, ләкин бик матур сөйләде инде дип әйтте. Шуңа күрә менә ул бит инде аның асылына кермәгән. Ул матур сөйләгән, ул артист мәсәлән. Ләкин бу абзыйның күңеленә үтеп кермәгән ул. Күңеленә үтеп керсә, ул аның турында уйланыр иде. Вагаз бит ул кешене әзрәк җанландыру өчен, аны уятып җибәрү өчен сөйләнә. Шуңа күрә вагаз ул инде насихат, ул киңәш. Кемнеңдер мәсәлән ниндидер кайгысы, хәсрәте булырга мөмкин. Син аңа инде киңәшне ихлас күңелдән бирәсең. Шуның белән аны җанландырып җибәрәсең. Әлбәттә инде Сәйдә абыстайның да сүзләренә беренче каршы килә алмыйм. Әлбәттә инде анда синең артистлыгың да булырга тиеш, шулай бит. Әлбәттә син психолог да булырга тиеш. Ораторлык сәләте дә булырга тиеш. Алар бөтенсе булырга тиеш. Менә һәркем психолог үз өлкәсендә эшли, шулай бит инде укытучы үз өлкәсендә эшли, оратор үз өлкәсендә. Алар һәрберсе шушы сыйфатлар белән ия. Имам шуның бөтенсен алып, әле имам булып эшләргә тиеш, шулай бит инде. Ул әле ул гына түгел, аның үзенең тормышы тәртип булырга тиеш. Син халыкка чыгып нәрсәдер сөйләгәндә, синең әгәр дә гаиләңдә мәсәлән, син гаилә кыйммәтләре турында сөйләгәндә, гаиләңдә тәртип түгел икән, халык сине тыңламый. Әгәр дә кешегә мәсәлән хуҗалык турында сөйләгәндә, синең үзең хуҗалыгың аксый икән, халык аны күреп тора.
Шуңа күрә иң яхшы имам, Гамәлләр белән. иң яхшы имам үз авылыңда. Сине халык белеп тора, сине халык күреп тора. Шуңа күрә халык белән эшләгәндә инде син әлбәттә алдаша алмыйсың. Анда син гади кеше буларак үрнәк. Чөнки имам дигән сүз ул үрнәк. Ул үрнәк. Үрнәк булырга тиеш төрле яклап. Ияртүче үрнәк. Шуңа күрә халык кем артыннан иярә? Әлбәттә яхшы үрнәк артыннан иярә. Шуңа күрә имам инде яхшы үрнәк булырга тиеш. Имам да кеше бит, ялгышлыклар китәдер бит инде имам кешеләрнең дә. Пәйгамбәр саллаллаһу әйтә, "Куллу бәни адама хаттаун" ди. Һәрбер адәм баласы хаталы. "Хайрун минкум тәввабин." Иң хәерлесе ул тәүбә итүче. Гөнаһны таный белергә кирәк. Кайбер кешеләр бар бит, ялгыш эшли, ләкин киресен кирләнә, мин ялгыш эшләмәдем ди. Имам да ялгыша ул. Имам да ялгыша, ул да ялгыша, ул да, ләкин ул тәүбә итәргә тиеш. Бер яшь имам авылга кайткач, шулай йорт бирәләр, җимерек кенә йорт дигәннең киртәсен кагарга кирәк, нитәргә кирәк. Чыга да киртә кага башлый инде әзрәк яңартырга һәм башкалар. Күрше егете почмакта басып карап тора, инде шулай карап тора. 1 сәгать, 2 сәгать үтә. Энем, нәрсә булды? Ник карап торасың? Эшең юкмы әллә дигәч, юк абый, эшем дә бар дип карап торам әле. Нәрсә булды дигәч, менә ди чүкеш белән кадакка сугам дип бармакка суккач, бабайның нәрсә кычкырганын да беләм, әтиң нәрсә кычкырганын да беләм ди. Менә хәзрәт нәрсә дип кычкырам икән ди, шуны ишетәсем килә ди. Ягъни ул үрнәк алырга. Менә имам нинди булырга тиеш ул. Менә шушында бармакка чүкеш белән суккач, имамнан нәрсә чыга. Кай вакыт бөтен без уйлаган яхшы нәрсә чыкмый бит инде, шулай бит. Кемнеңдер гаибе дә булырга мөмкин, кыйыгы да булырга мөмкин. Шуңа күрә кайбер галимнәрнең шунда әйткән сүзе бар: имамның гамәленә түгел, аның сүзенә карагыз дип. Әгәр дә ул яхшы киңәш бирә икән, тотып яшә. Чөнки бөтен кешенең гаибе бар. Әгәр дә хәзер бер гаибе өчен без имамнарны инде сүгә башлыйбыз икән, әлбәттә без анда идеаль кеше тапмыйбыз. Анда идеаль кеше эзлибез икән, безгә инде Бакара сүрәсендәге теге яһудилар белән сыерлар мисалы инде шулай бит. Менә сыер нинди төстә булырга тиеш, ул бузаулаган булырга тиешме һәм башкалар. Һәм ахырда нәрсә булды? Шушы сыер авырлыгы кадәр алтын бирергә кушты хуҗасы, бетте. Шуңа күрә артык сорау бирмичә, җайлап кына инде имам да үз эшен эшли, ләкин инде ялгыша икән, имамны халык төзәтергә тиеш, имам да аны кабул итәргә тиеш. Монда үзгә эше психолог та булырга кирәк. Һәм иң мөһиме тәүбәгә килергә кирәк. Сүздә юк. Киләсе даими сәхифәбездә дә нәкъ менә тәүбә турында сөйләнелер. Тәүбә. Тәүбә гарәпчәдән иманлы кешенең гөнаһлары өчен Аллаһ Тәгаләдән гафу соравын аңлата. Аллаһ Тәгалә Коръәндә булай дип әйткән: Аллаһның ярлыклавын һәр вакыт сорагыз. Шиксез Аллаһ Тәгалә гөнаһларны ярлыклаучы ва рәхимле. Бүркәнүче сүрәсе 20-нче аят. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям бер гөнаһсыз кеше булуга карамастан, башка мөселманнарга үрнәк күрсәтеп, һаман тәүбә итә торган булган. Ул булай дигән: "Чыннан да мин көн сайын Аллаһ Тәгаләдән 100 тапкыр гафу сорыйм." Тәүбәнең берничә шарты бар. Тәүбә итә торган гөнаһыңны бүтән бер кайчанда эшләмәскә кирәк. Кулыңа харам ичимлек салынган савыт тоткан килеш эчмим дип тәүбә итү килешми. Ихлас күңелдән тәүбә итәргә кирәк. Бу гөнаһны башка бер кайчанда кылмау нияте булырга тиеш. Тәүбә ителә торган гөнаһыгыз белән башка кешегә зыян салгансыз икән, ул зыянны капларга, мәсәлән, урлаган әйберне хуҗасына кайтарып бирергә кирәк. Аллаһ Тәгаләдән ярлыклауны теләсә кайсы телдә сорарга мөмкин. Гарәп телендә моның махсус формулалары бар. Аларның иң гадие Астагфируллах, ягъни мин Аллаһдан гафу сорыйм. Хөрмәтле тамашачылар, сез хәерле сәгатьтә тапшыруын карыйсыз. Бүген студиябызда кунакта Күкмара имам мөхтәсибе Рәдиф хәзрәт Тимергалиев.
Рәдиф хәзрәт, сез һәр вакыт халыкка да ачык, журналистларга да ачык. Менә үзегез әйтмешли, инде заман белән бергә атлап интернет шелтәрендә дә сез актив, һәр вакыт комментарийлар язасыз, үзегезнең фикерегезне белдерәсез. Сез шундый кешеме, әллә инде чын имам шулай булырга тиешме ул бүгенге көндә? Безнең максатлар бик зур инде. Кай вакыт үзебезгә шундый максатлар куябыз. Без социаль челтәрдә дә булырга тиеш, тегендә дә булырга тиеш, монда да булырга тиеш, ләкин төрле яклап барыбер формулашып бетеп булмый. Мин инде үзем тырышам социаль челтәрләргә дә куярга, комментарийларда язырга, ләкин бөтенесенә җитешеп бетеп булмый. Бөтен авырлыгы шунда. Бар безнең блогерлар, шулай бит, алар шуның белән яши торган, шулай бит. Барыбер халык белән дә эшләргә кирәк. Аннары кәефнең дә төрле вакыты була, шулай бит. Ләкин барыбер имам буларак бөтенесен алып барырга кирәк, бөтенесен эшләргә кирәк. Төрле яклап инде күрергә кирәк, күренергә кирәк. Аннары бит журналистлар дип әйттегез, менә сорау белән килгән икән, бурып җибәреп булмый кешене. Әлбәттә инде җавабын белмәгәндә табырга тырышып бирәсең инде, шулай бит. Белгәндә җавап бирергә тырышасың. Шуңа күрә төрле яклап әлбәттә кеше буларак, имам буларак кына түгел, кеше буларак, төрле яклап без инде киң кырлы шәхес булырга тиеш. Мин шулай дип уйлыйм. Имам булу әлбәттә инде җаваплылыкны арттыра, җаваплылык арттыра, чөнки әйткән сүз өчен үкенмәслек тә булырга кирәк. Шуңа күрә кайбер хәзрәтләрне менә мин игътибар белән инде күзәтәм, чөнки алар төрле вагазлар һәм башка үзләренең мәсәлән очрашуларын YouTube шелтәрләрендә, Instagramнарда куеп баралар, шулай бит. Монда бит хикмәт нәрсәдә? Менә алар шундый дәрәҗәгә ирешкән, димәк, шушы әйткән сүзләрен алар үкенмәслек итеп әйтәләр, шулай бит. Чөнки була шундый вакыт, мәсәлән, яшьрәк вакытта нидер интервью биреп ташлыйсың, мәсәлән, соңыннан күпмедер вакыттан соң синең фикерең үзгәрергә мөмкин, шулай бит. Ләкин үкенмәслек булырга тиеш. Әлбәттә үкенмәслек булырга тиеш. Аның өчен әлбәттә инде Аллаһ Тәгаләнең Коръәне бар. Коръәни Кәримнән ерак китмәскә кирәк. Велосипед уйлап чыгарасы түгел, шулай бит. Пәйгамбәребезнең әйткән сүзләре бар. Шуларга таянып, галимнәрнең әйткән сүзләре бар. Шуларга таянып, әлбәттә инде эшен алып барсаң, белгәнен сөйлисең, белмәгәнен сөйләмисең. Бетте мәсәлән. Халык белән эш итүдә менә шушы социаль челтәрләрне, шул ук Instagramны көчле бер корал дип саныйсызмы? Әлбәттә, бер мизгел эчендә күпме кеше карый бит. Ул гына түгел, WhatsApp челтәре бар безнең, WhatsApp рассылкалар бар, шулай бит. Бер мизгелдә менә аның кадәр кешегә шалтыратып та җитешеп булмый, эндәшеп тә җитешеп булмый. Ләкин бер мизгелдә ул менә телефонга пык итеп килә дә, бер тавыш шулай бит, күпме кеше ачып, шуны укый, мәгълүмат барып ирешә. Бу бик уңайлы корал әлбәттә, хәзерге заманда. Ләкин кыямәт көн алдыннан вакытның бәрәкәте китәр дигән. Вакытның бәрәкәте менә шуның кадәр җиңел булса да, ләкин инде җитешмибез. Җитешмибез. Тегесенә дә җитешмибез, монысына да җитешмибез. Мәгълүмат куеп та җитешмибез. Шуңа күрә андый хикмәт бар, ләкин көчтән килгәнчә без тырышырга тиеш, без эшләргә тиеш бетте. Бер интервьюгызда сез хаҗ ул сабырлыкка өйрәтә дигәнсез. Тагын нәрсә өйрәтә сабырлыкка? Моның сабырлык дигән, әгәр дә игътибар итмичә башта хаҗына игътибар итсәк, анда әлбәттә бик зур дәрес. Ул хаҗ сабырлыкка да өйрәтә, ул юмартлыкка да өйрәтә, ул башка сыйфатларын да адәм баласының тәрбияли. Ләкин инде тагын нәрсәләр сабырлыкка өйрәтә дигәндә, әлбәттә тормыш үзе кешене сабырлыкка өйрәтә. Адәм баласы сабыр була белергә тиеш. Мәсәлән, ризык мәсьәләсенә килгәндә, ризык дип гарәп телендә әйтелә, шушы дөньяда без ашый торган, куллана торган эчемлекләр, ашый торган ризык кына түгел, безнең йортларыбыз, машиналарыбыз, безнең матди ягыбыз, менә ул бөтенесе ризык. Әгәр дә без шушы ризыкны ашыктырмасак, Аллаһ Тәгалә үз вакыты белән бирә. Хаҗда да шулай. Син чыгып киттең бер айга мәсәлән. Битте. Бу вакытың синең Аллаһ юлында. Син барачаксың, насип булса. Син хаҗ кылачаксың, Аллаһ насип итсә. Син кире әйләнеп кайтачаксың, насип итсә Аллаһ Тәгалә. Менә шушыны фақат сабыр итеп көтәргә генә кирәк. Менә күп кешеләр шунда я сабырсызлана, я ашыктыра башлыйлар. Менә шунда күренә инде. Син бит бер айга чыгып киттең, шулай бит. Йортыңнан чыгып киттең хаҗ кылам дип. Син билгеле инде кайтасы самолетыңның вакыты. Бетте, вәссәлам, сабыр итеп йөр. Ләкин адәм баласы нәрсә эшли? Адәм баласы сабырсызлана. Адәм баласы инде сабырсызлыгын күрсәтә. Менә шушы хаҗ ул сабырлыкка өйрәткән шикелле тормышта шулай. Без бу дөньяга килдек. Монда күпмедер генә яшибез дә һәм бу дөньяны калдырып китәбез.
Ләкин адәм баласы нәрсәш? Аңа бүген кирәк, күп кирәк, бөтенесе бер юлы кирәк. Сабыр ит, бетте. Шуңа күрә адәм баласын хаҗ да өйрәтә сабырлыкка, аннары инде дөнья үзе өйрәтә адәм баласын сабырлыкка. Сабырлык турында хәдисләр дә бик күп. Сабырлык турында хәдисләр дә бик күп. Сабырлыкның яртысы, мәсәлән, иманның яртысы дигән андый хәдисләрне күп ишетеп беләбез шулай бит. Шуңа күрә сабырлык ул инде Коръәни Кәримдә дә иң күп искә алынган сыйфатларның берсе. Аллаһ Тәгалә сабыр итүчеләр белән, сабыр иткән кешеләргә мәгъият бирә, бергә булуны бирә. Шуңа күрә инде сабырлык ул адәм баласын тыеп тора торган бер сыйфат. Мәсәлән, ураза да ул сабырлык. Ураза тоту әлбәттә кешегә сабырлыкны бирә. Хаҗ турында сөйли башлаганбыз икән инде тамашачыларыбызга да шунда күргән, белгәннәрегезне, шунда хатирәләрне сөйләп китегезче, үзегез шунда булган кеше буларак. Алланың рәхмәте булсын. Менә хаҗ дигәндә без бит инде иң беренче күз алдына китерергә тиеш нәрсәне? Мәккә, Мәдинә җирлеге. Шулай бит инде. Менә адәм баласының Мәккә, Мәдинә җирлегендә булуы, анда аерым бер тәртибе белән гыйбадәтне кылуы. Ләкин аның әле арасында бар сәфәре, шулай бит инде. Менә шушы сәфәрләр бөтенесе алар вакытлыча, алар ынтыла. Ләкин Мәккәгә баргач шундый бер сыйфат бар. Аллаһ Тәгалә Тин сүрәсендә әйтте: "Ва хазал баладил амин" диде. Мәккә шәһәрен иминлек шәһәре диде. Имин, ягъни адәм баласының күңеле тыныч анда. Мәсәлән, монда яшәгәндә без шушы шәһәрдә килде, монда пробкалар, монда халык, монда эсселек, монда ыгы-зыгы, кемнедер таба алмыйсың, дөрес бурылышка кирип китә алмыйсың, шулай борчыласың, кайгырасың, соңга каласың, җитешмисең, шулай бит. Анда баргач, менә күңелдә нинди бер иминлек, ниндидер бер тынычлык, бер дөнья мәшәкате юк, бер нинди кайгы хәсрәт, бер нәрсә турында уйламыйсың. Аллаһ каршында күңелең чиста. Һәм иң төбе менә кеше намаз укыганда да, кеше ураза тотканда да, хәтта мәсәлән намазда, уразда булмаган кеше ул аш үткәрә, шулай бит, садакасын биреп чыга мәсәлән, җомга көннән көнгә бер. Менә шунда кешенең күңелендә бер тойгы бар. Мин нинди дә булса изгелек эшләдем, шулай бит. Һәм ул бер рәхәтлек хисе. Хаҗга бару адәм баласына тулысынча җаны, тәненә бер шундый иминлек бирә, рәхәтлек бирә, тынычлык бирә. Адәм баласы әгәр дә шушы сыйфатны татый алса, әлеге җиргә барып, Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнең фарызын үтәгән була. Чөнки кеше гомеренә бер мәртәбә булса да хаҗ кылырга тиеш. Ул бер мәртәбә булса да барып әлеге җиргә, әлеге хисне тоерга тиеш. Чөнки аның әлеге хис калган тормышына һичшиксез тәэсир итә. Һәм безнең хаҗга баручы өлкән, күбрәк баралар иде әле өлкәннәр, хәзер яшьләр бик күп бара, шунысы сөендерә. Әлеге гамәлне кылган өлкәннәр алар әйтә: "Ник мин монда иртәрәк килмәдем икән?" Ләкин яшьләргә шушы ирешә башлау, монысы аеруча да сөендерә. Яшьләр яшь чагында барырга ашкыналар, яшь чагында барып калалар. Шуннан да әлеге халәт белән шушы җирлектә дә яшәүе ул кешегә инде бер төрле тынычлык, бер төрле иминлек бирә күңелне. Насыйп итсен һәр барчабызга. Амин, шулай, амин, амин. Күкмара халкын нинди сыйфат белән тасвирлар идегез? Күкмара халкы бик көнчел, бик үҗәт. Көнчел дигәнем ак көнчелек бар халыкта. Бик үҗәт, бик тырышлар. Кеше нәрсәдер эшли икән, ул кешедә булмасын димәм, мин дә эшләргә тиеш аны. Мин дә аны эшләргә тиеш ди, мин дә булдырырга тиеш ди. Шуңа күрә менә андый сыйфаты бар. Күңелегезне әрнетә алырдай күренеш бармы? Динсезлек. Балаларда иң беренче чиратта нәрсәне тәрбияләргә кирәк? Кешелеклелекне. Хөрмәтле тамашачылар, хәерле сәгатьтә тапшыруында кунакта бүген Рәдиф хәзрәт Тимергалиев. Рәдиф хәзрәт, әйдәгез, гаиләгез турында сөйләшик. Сезне күп балалы ата дип беләбез. Тамашачыларга да сөйләп китегез әле тормыш иптәшегез турында, балаларыгыз турында. Аллаһка шөкер, балалар күп балалы гаилә башлыгы дип әйтмәс идем, чөнки бездә 4 кенә бала. Кенә дип әйтеп буламы икән 4 баланы бүгенге заманда? Әлбәттә, бу инде күп балалык дигән сүз. Мәсәлән, үзебезнең, минем әбием исән сау, бабаем менә Рамазан аенда вафат булды 89 яшендә. Әбием 86. Әбием әйтә инде: "Улым, 4 бала бит инде җитәр инде.
Әбем әйтәм, сезнең күпме соң? 10 уйдык без әби. Улым, без 10 уйдык. Әйтәм, бит әле 4 бала бигәс, 10 янында шулай бит. Шуңа күрә бала бит үз ризыгы белән туа, үз гомере, үз бәхете белән туа, үз гамәлләре белән, үз шөгыле белән туа. Шуңа күрә Аллаһ теләп бирә икән, инде ул балалар шушы дөньяга туасы җан икән туа. Шулай бит. Яшәеш дәврендә Аллаһ Тәгалә шушы бала сәбәпле ризык бирә. Хәтта менә шушы көннәрдә бер абзый белән сөйләшәбез, ул әйтә, бала туды ди. Бала туар алдыннан 3 көн алдан аварияга эләктем. Машинам җимерелде. Мин гаепле. Янда утырган кеше аңын югалтты, больницага эләкте. Каршыдагы машинаның кешеләре җимерелеп бетте, больницага эләктеләр. Мин башын тотып утырам, минем бөтен дөньям шәлпәрәмә килде дип әйттем. Ләкин 3 көннән бала туды ди. Тернәкләндек, теге кешеләр тернәкләнде, Аллаһка шөкер. Аллаһ Тәгалә җаен мөмкинлеген бирде. 1 ел эчендә шул кадәр күтәрелдем ди. Менә теге балаң ризык белән туган ул сине. Шул кадәр күтәрелде, мин ничә ел эшләп аның кадәренә әле булдыра алмаган идем. Тегеннән җае чыга, моннан җае, тегесе килеп чыга, монсы килеп чыга. Шуңа күрә Аллаһ бәрәкәтен бирә үзе. Шуңа күрә Аллаһка шөкер, Аллаһка шөкер. Балалар үз ризыклары белән туа. Хәләл җефетем дә Аллаһка шөкер инде иманда, намазда. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә үзенә сабырлык бирсен. Мин аның кадәр үк авыр түгел, аңа авыр. Чөнки ул 4 баланы, алар бөтенсе кичкенәләр, чөнки бездә Беренчеләр игезәк булды, 2 кыз, Аларга ничә яшь? Аларга 6 яшь. Аннан бераз кичкенәрәгенә 5 яшь. Хәзер менә аннан да кичкенәсенә 5 августта безнең 2 яшь тула. Шуңа күрә бөтенсе кичкенәләр. Шуңа күрә әниләренә Аллаһ сабырлык бирсен. Мин инде әти кеше нәрсә, мин ризык алып кайтам шунда, кием, нәрсә, миңа мөрәҗәгать итәләр инде, әйбер кирәк булган. Абылай гомумән әни кеше инде. Әни кеше. Тәрбияне дә күбрәк әни кеше бирә. Балалар белән дә күбрәк әни шөгыльләнә. Әтинең кайвакыт кәефе булмаганда да әни үз канат астына ала. Шуңа күрә балалар күбрәк әни белән тәрбияләнә. Аллаһка шөкер. Баланы тәрбияләгәндә иң беренче чиратта нәрсәгә игътибар итәргә кирәк? Бала тәрбияләүдә әлбәттә инде баланы шушы дөньяга яраклашып яши торган шәхес итеп тәрбияләү кирәк. Үзе аңлап, акны карадан айыра белеп, кеше белән дөрес мөгамәлә кара белеп яши торган бер шәхес булырга тиеш. Һәм әлеге өлкәдә безгә ярдәмгә дин килә, ислам дине. Әгәр дә дини тәрбия белән тәрбиялибез икән баланы, мәсәлән, Аллаһ Тәгаләне яратырга өйрәтмәсәң, Аллаһ Тәгаләне танырга өйрәтмәсәң балага, мәсәлән, кайчанда булса, ул синең гаиләңне калдырып чыгып китә. Шушы калдырып чыгып киткәндә баланы нәрсә дип сиңа киңәш бирәсең? Балам, Аллаһ Тәгалә бар, ул сине күреп, белеп, ишетеп тора. Нинди дә булса авырлыкка калсаң, ул сиңа ярдәм итә. Ягъни балага ярдәмчеләрне син инде нәрсә биреп чыгарасың. Аллаһ Тәгалә ярдәм итә, фәрештәләре бар, шулай саклыйлар, яклыйлар. Шуңа күрә баланы инде дин белән тәрбияләү әлбәттә күп кырлы менә шушы төрле безнең каршыда килеп баскан проблемаларны без бер атуда тидереп хәл итәбез дип уйлыйм инде. Хатын-кыз үзен тулысынча гаиләгә генә багышларга тиешме? Әллә инде аның үзенең дә берәр шөгыле булырга тиешме? Ничегез? Әлбәттә, хатын-кыз үзен иң беренче чиратта гаиләгә багышларга тиеш, ләкин бер төрле эш кенә һәрбер адәм баласын ул туйдыра. Шуңа күрә аның нинди дә булса үзенең шөгылендә булырга тиеш. Хатын-кыз үзенең кирәклеген аңларга тиеш, санарга тиеш, һәм анда бик зур игътибар ир тарафыннан да булырга тиеш. Ир аны күрә белергә тиеш, ир аны зурлый белергә тиеш. Әгәр дә инде хатын-кызны, мәсәлән, гаиләдә генә, бала тәрбияләүдә генә күрсәк булмый. Ул җәмгыятькә дә чыгарга тиеш. Ул халык арасына чыгарга тиеш. Ул катнашырга тиеш. Ул актив булырга тиеш. Ул башкалар белән аралашырга тиеш. Шуңа күрә дөрес әйттегез, монда психолог та булырга кирәк. Монда инде укытучы да булырга кирәк. Монда аңлап яшәргә кирәк, бетте. Ниндидер бер максатны гына күз алдында тотып, мәсәлән, шулай гына яшәргә тиешбез дип, дөрес дип уйламыйм. Ишетә белергә кирәк, тыңларга кирәк. Чөнки хатын сиңа мөрәҗәгать итә. Нинди борчуы бар аның, мәҗәкатьләре бар аның, аны ишетә белергә кирәк. Аның ниндидер сораган сорауларын, мәнфәгатьләрен канәгатьләндерергә дә кирәк. Мәсәлән, аның кунакка барасы килә, аның чыгып йөрисе килә. Шулай бит. Синең вакытың юк, мәсәлән, вакытын да таба белергә кирәк. Кайбер менә шундый дөньяда әйтәләр бит, дан казанган яки ниндидер дәрәҗәләргә ирешкән кешеләрнең сүзләрен укыганда алар әйтәләр, күп кеше гаилә, эш,
һәм башка мәсьәләләр арасында аермакчы була, гаилә аерым булырга тиеш. Булмый, ул ничектер бер тирә бара бөтенесе. Гаилә дә, эш тә бөтенесе бер тирә шулай бара. Берсе-берсенә ярдәм итеп. Әлбәттә. Менә никах укытырга килгән яшьләргә сез нинди үгет нәсихәт бирәсез? Сезне бик шәп итеп никахлар алып барасыз дип ишеттек. Бик шәп итеп вәгазь укыйсыз дип, күңелле алып барасыз дип. Менә шушы никахлар турында да сөйләшик әле. Менә алда итеп кителгәнчә инде менә вәгазь дидегез бит, шулай бит никах һәм башкалар. Никахта яшьләргә гомумән киңәш бирәсең. Никах ул үзе килешү төзү. Ике якны килештерү. Монда бит әле яшьләр генә түгел. Монда аларның әти-әниләре бар. Ике нәсел кушыла. Ике нәсел кушыла. Ике зур кавым берләшә, шулай бит. Бу бәйрәм әти-әнинеке күбрәк. Монда әти-әни бәйрәм итә. Аларны тәбрикләргә кирәк. Чөнки алар шушы балаларны тәрбияләгән, үстергәннәр. Һәм шушы яшьләргә киңәш бирергә кирәк. Киңәш нәсихәтне шундый итеп, күңелдән, ихластан. Аларның күңелләренә уелып калсын. Ләкин киңәшне, нәсихәтне бер кайчан да таләп итеп булмый. Шулай эшләгез, булай эшләгез дип. Алар үзләре ялгышалар, үзләре тырмага китереп басалар. Тырманың инде сабы маңгайга кундыргач, кара әле хәзрәт әйткән иде бит дип куялар, шулай бит. Менә шундый булса нәсихәт була. Һәм инде яшьләргә дә, менә әти-әниләренә дә киңәш биргәндә, күп вакыт әлбәттә тәҗрибәле хәзрәтләр бар безнең. Җәлил хәзрәт бар, шулай бит. Башка менә тәҗрибәле хәзрәтләребез бар. Аларның сүзләренә колак салып, шулай бит, аларның сүзләренә инде игътибар итеп. Һәм киңәш биргәндә, әлбәттә, менә бик сөендерә, әти-әниләр күп вакыт киләләр дә, хәзрәт, рәхмәт, без әйтә алмаган сүзләрне сез әйттегез дип. Ягъни менә әти-әниләр дә әйтергә читенсенгән сүзләрне яшьләргә кызык итеп әйтергә кирәк. Хикмәтле итеп, гыйбрәтле итеп җиткерергә кирәк. Никах дигәч тә ул бит теге күбесе күз алдына китерә, хәзер хәзрәт килә дә, нәрсәдер укый да, ашап эчәбез дә кайтып китәбез, вәссәлам. Кайбер яшьләрдән сорагач, без алдан очрашабыз, алар анкеталар тутыралар, әңгәмәләр алып барабыз алар белән. Әле бу никахка кадәр. Шул вакытта сорыйм, берәүдән сорагач, нәрсә ул никах дигәч, туй үткәрү өчен галочка дигән. Ул аны шулай күз алдына китерә. То есть анда бабайлар, әбиләр җыелырга тиеш, хәзрәт нәрсәдер укырга тиеш, һәм бетте, аннары алар туй үткәрә. Бетте, вәссәлам, шулай күз алдына китерә. Ләкин соңгы вакытта инде дини никахлар, хәләл никахлар, хәләл туйлар дип әйтәбез. Хәләл никах түгел, хәләл туй, шулай бит. Шулар артып китте. Яшьләр шушыңа тартыла. Һәм инде анда мәҗлескә чакырганда, мин үзем дә алдан киңәш биргәндә әйтәм, яшьләрне чакырыгыз, иптәшләрегезне чакырыгыз. Чөнки менә никах укытмаган яшьләр килсеннәр, энеләрегез, сеңелләрегез бармы, апаларыгыз бармы, абыйларыгыз бармы, килсеннәр, күрсеннәр, никахның матурлыгын күрсеннәр, киңәш нәсихәтне күрсеннәр. Алар да кызыксыннар шушыңа. Чөнки никах ул чыннан да зур, дәрәҗәле, мәртәбәле бер кавыштыру яшьләрне, килешү төзеп тору ике арада бәйләп куй дип әйтелә менә шул. Кешенең табигате шундый бит инде, без барыбыз да тынгысыз, һаман нәрсәдер кирәк, үзегез әйтмешли, безгә хәзер кирәк, шушы секундта, шушы минутта күп кирәк, шундук кирәк. Менә кеше күркәм сыйфатларын ничек тәрбияли ала? Нишләргә кирәк моның өчен? Аллаһ Тәгалә инде безгә әмер иткән фарызлары бар, шулай бит. Иман китерү, намаз уку, ураза тоту, зәкят дигән, шулай бит, хаҗ дигән. Әлбәттә, әлеге гамәлләр ул кешене тәрбияли торган гамәлләр. Бездә бит кеше ничек уйлый? Шушылар миңа артык бер мәшәкать була инде ди. Ләкин әлеге гамәлләр кешене тәрбияли. Шушында ук сабырлык та, шушында ук юмартлык та, шушында ук кешенең ныклыгы да, түземлеге дә, чыдамлыгы да, кешелеклеге дә бөтенсе шуңа кергән. Шуңа күрә кеше үзен яхшы сыйфатлар иясе итәргә тели икән, әлбәттә аңа дөньяда, тормышында бер тәртипне алып барырга кирәк. Дин ул тәртип, дин ул яшәү рәвеше, дин ул тормыш рәвеше. Шуңа күрә дин белән яши икән кеше, аның бар да тәртип була, аның сыйфаты да яхшы була, аның сүзе дә яхшы була, аның гамәле дә яхшы була, иншалла. Бик зур рәхмәт сезгә бүгенге әңгәмә өчен. Күкмарага исән сагына кайтып җитегез. Авыр хезмәтегездә, җаваплы хезмәтегездә сезгә уңышлар, Аллаһ Тәгалә ярдәменнән ташламасын. Исән сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр Алла бирсә. Үзегезгә рәхмәт. Алланың рәхмәте булсын. Амин. Хозур тобыда очрашырга ясын тагын алда. Амин шулай. Хөрмәтле тамашачылар, сезгә дә игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт. Исән сау булыгыз.